Республикала Башкортостан батырдар иле ватан хагында дип аталган шәҗәрәләр конкурсына йомгак яһалды. Конкурсты Милли архив оештырды. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостан Милли архивы директоры урынбасары Зөлфәр Гатиятуллин. Һаумыгыз. Хәерле көн. Зөлфәр Габитович, конкурстың исеменнән билгеле, ул быел ватан хакчыларына, еңү солдаттарына арналган. Ниндидер тагыла өстәмә талаптар бар нәмә эштәргә? Бана бұл ошо конкурстың исеме әйтеп торуынса, ул архив тарафынан оештырылган, шуга күрә иң мөһим, иң төп талаптардан береһе ошо конкурс эшләре документтар нигезендә эшләнергә тиеш һәм документтарга ошо хылтанмалар булырга тиеш инде. Иң төп талаптардан береһе бана ошо дип әйтергә мөмкин. Нинди кызыклы эшләр булды конкурска килгән? Әлбәттә, уларның араһында бана гыйльми хезмәт дип әйтерлек эшләр дә осраны. Ни өчен дигәндә, бана улар ошо документтарга нигезләнеп кенә эшләмәгәндер, хатта мына үзләренең гаилә архивынан яисә мына музейларга барып, үзләренең гаиләләренә, авылына кагылышлы фотоһүрәттәр табып, уларны мына ошо үзләренең хезмәтләрен ошондай фотоһүрәттәр менән дә тулыландыргандар. Шундай мына кызыклы эшләр осраны әлбәттә. Катнашучылар кемдер иде? Улар мәктәп укучылары гына түгел бит. Бана бул безнең ошо конкурстың положениесына ярашлы ул 3 категорияга бүленә инде катнашучылар. Беренче категория 7-11 класс укучылары булса, икенче категорияла бана урта махсус белем бирү уку йортлары һәм югары уку йортлары студентлары, талиптар катнаша инде. Өченче төркемдә инде бана 35 яшькә тиклемге яшьләр катнаша һәм бана һәрбер ошо категория, һәрбер төркем аерым бүләкләнде. Номинациялар турында әйтергә мөмкин, димәк шулай бит. 3 төр номинация буенча килгәндә килеп сала. Номинациялар 3 төрле булды. Мына беренчеһе мына Бөек Ватан сугышында катнашучыларга арналган инде, минең ата-бабаларым ил хакчылары дип атала. Икенче номинация мына минең якташтарым махсус хәрби операция яугирләре. Өченче номинациялар инде мына ошо әле алда әйткән 2 темага кагылышлы видео презентациялар инде. Һәм ошо тауыш ярдәмендә язылган хүрәттәр һәм слайдлар белән әзерләнгән ошо видео презентациялар конкурсы булды. Сыныпта кызыклы булгандыр эшләр, бунда видео булгас, мөгаен да иҗади үзләренең ниндидер һәләтләрен дә асырга мөмкинлек, шулай дип туган як төрәнүсләргә. Бuna уларның һәрберенең эше уникаль дип әйтергә мөмкин. Һәрбер эште кайвакыт шул хәтле кызыгып китеп карайһың. Буна мин ошо конкурс комиссиясында да катнаштым. Ул эшләрдә баһалауда инде баһалама комиссиясына агза булдым. Һәм кайбер эшләрдә моны башынан адагына тиклем карап, уның хатта үтеп киткән һимәдә алам. Кайбердә кызыклы инде. Кызыклы эшләр осраны. Буна бу конкурс ул республикала тәүгә генә оештырылмай, нисәнче ел үткәрәһегез һәм әһәмияте нимәле? Бу конкурс моны быел 9нчы тапкыр үткәрелде. Киләсе ел моны юбилей елы дип әйтергә мөмкин, 10нчы тапкыр үткәреләсәк. Әлбәттә, моны бундай конкурслар кирәк. Ни өчен дигәндә, моны безнең төп максат моны ошо укучы балаларда инде һәм яшьләрдә моны үзебезнең тарихка кызыксыну уяту инде, тарихка алыктыру, моны уларның моны иң төп талаптарның береһе ошо безнең максаттың береһе инде ошо уларда кызыксыну уяту һәм ошо шәҗәрәләр төзү, үзеңнең гаилә тарихын өйрәнү аша уларда моны илһөярлек тәрбияләү инде. Иң беренче безнең максатыбыз моны ошо. Гаилә тарихынан ил тарихына күсү, шулай бит. Әлбәттә, моны алганда. Ябай гына әйтеп әйткәндә, моны үзеңнең шәҗәрәң белән кызыксына башласаң, иң беренче моны гаиләңдә өйрәнәһең бит инде, гаиләне өйрәнәһең. Шуннан бөтен тугандарды яһаң, арактан авыл тарихына күсеп китәһең, менә шуны район тарихына күсеп китәһең. Ул хәзер инде туктаусыз барган ошондай эшкә әверелү ихтимал инде кызыккан кешеләр булса, моны ошондай ябай гына алымдар менән моны яшьләрдә, укучыларда үзебезнең тарихка кызыксыну уятабыз инде. Зөлфәр Габитович, менә әле бөек еңү көне якынлаша, 9 май, беләм, Милли архив елда теге ки бул документларды архив сыганактары менән күргәзмә әзерләй. Быел булырмы шундай ук күргәзмә? Буна әлеге көндә әзерлек эшләре бара, виртуаль күргәзмәләр әзерләйбез инде, уны әзерләнеп бетте дип әйтергә мөмкин. Һеҙҙең сайттан күрергә мөмкин димәк. Сайтта урынлаштырыласак. Буна бул виртуаль күргәзмәләр без күбрәк ошо һугыш хатирәләре, моны һугышта катнашучылар һугыш хатирәләре һәм фронт хаттары, үсмешле солдат хаттарына нигезләнеп эшләнек.
Һәм бына онда һәрбер кешегә кызыклы булыр дип өмет итәбез инде. Һәм икенче күргәзмә бына ошо 9 майга арны безнең төп корпустың фойеһында асыласак инде. Онда инде ошо дөйем һугышка кагылышлы документтар урын аласак инде. Мына бездән күпме кеше һугышка киткән, эвакуацияланган халык турында һәм мына ошо тылда нисек хезмәт иткәндәр, эш нисек барган, фронтка нисек ярдәм иткәндәр. Шул ук мына Варшава өлкән әлеге Луганск республиканы азат иткәс, уларга ярдәм оештырыла бит инде. Шул турында документтар урын аласак инде. Һәм дөйем алганда бына шундай һугышка кагылышлы күп документтар унда урнаштырыласак. Ягъни Башкортостандың бөек еңүгә индергән өлеше турындагы материалларны шуннан күрә алабыз. Ул турында мына мәгълүматлар җитәрлек безнең архивта. Бына 2 кала бит инде хәзер Герой кала исемен алды бит инде. Өченчеһенә хәзер әзерлек бара. Һәр бер район, һәр бер Хезмәт каһарманлыгы калаһы Өфе һәм Ишембай. Хезмәт каһарманлыгы калалары исемен алдылар. Һәр бер район, һәр бер авыл хатта мына ошондай исемгә лайыктыр дип уйлайм инде. Чөнки улар мына ошо һугыш вакытында үзләренең фидакарь хезмәте белән ошо еңүгә якынайттылар. Һәм ошолар турында материалдар, улар һезнең архивта һаклана бит, танышырга мөмкинме? Бына ошо Ишембай калаһы, Өфе калаһы буенча мына документтарда әзерләгән вакытта ошо мына фидакарь хезмәт калаһы, хезмәт каһарманлыгы калаһы исемен биргәндә инде. Улар буенча мына безнең архивта документтарны эзләү, табып, уларны күрсәтмәләрен эшләү оештырылды инде. Һәм мына ул калаларга арналган ул вакытта мына күргәзмәләр дә оештырылды. Һәм бүтән калалар буенча ла шундай документтар табарга мөмкин. Ягъни әлеге вакытта мына Белорет кадерләнә, Белорет калаһы. Уның буенча материалдар табарга була димәк. Табарга мөмкин. Онда материалдар. Мөһимәтлек булган шулай бит. Бәлки яшь галимнәрнең бардыр шундай өйрәнүсләр бармы бу өлкәне? Атап кына әйтә алмайм, шулай да бына минең исемдә инде мына Самсидинов Илфат дигән ул вакытта ул аспирант иде, хәзер тарих фәннәре кандидаты, бана ул ошо калалар тарихын язды инде, ошо һугыш вакыты осорында. Һәм һәр бер каланың мына кыскаса булса ла онда мәгълүматлар ул вакытта ул йыган иде. Онан һуң мына әлеге көндә кемдер уны менән шөгыльләнә, ул турында мына осратканым юк. Шуңа күрә лә бына галимдарга, шулай ук мына аспирантларга өндәшергә теләр идем, мына архивка килегез, өйрәнегез, документтар күп, етерлек, һеҙҙе көтә дип әйтер идем. Әйҙә, конкрет бер осорҙа алайыҡ. Мәсәлән, 1941 йылдың 22 июне. Хәҙер 85 йыл тула Бөйөк Ватан һуғышы башланыуға быйыл. Ошо көнгә бәйле ниндәйҙер ҡыҙыҡлы материалдар, улар моғайын юҡ түгел бит инде архивта. Бына тәүге көнө, беренсе көнө Башҡортостан нисек йәшәгән ул көндө, ниндәй ҡарарҙар ҡабул иткән, нимә эшләнгән? Бына ул ваҡытта бит инде мына Коммунистар партияның өлкә комитеты етәкселек итә бит инде. Бына уның документтары мына безнең архивта һаҡлана, айырым корпуста совет урамында бит инде. Һәм бына министрлар советының документтары мына бездә һаҡлана. Бына төп безнең республикама етәкселек итеүсе ойошмалар, мына уларҙың ошо ҡарарҙарын өйрәнһәң, унда ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр әлбиттә табырға мөмкин инде. Шулай уҡ бына райондарҙа, район башҡарма комитеттарының да мына ултырыштарының ҡарарҙары беҙҙә һаҡлана, ул осорҙоң инде. Шуларҙы өйрәнергә мөмкин. Һәм тағы ла бына ошо әлеге лә баяғы хәтирәләргә мөрәжәғәт итергә мөмкин. Бына ошо һуғышта ҡатнашыусылар, йәиһә бына шул ваҡыттағы йәшәгән кешеләрҙең ҡайһы берҙәр бер хәтирәләре бына беҙҙә һаҡлана. Шәхси архивтар тимәк. Шәхси архивтарҙа һаҡлана. Бына уларҙа бына ошо атап әйткән кеше, ошо һуғыш башланғанды ҡайһы ерҙә ишеткән, нисек ишеткән, ниндәй ваҡиға булған, шул турала мына ентекләп яҙылған хатта хәтирәләр ҙә бар. Уларҙы өйрәнергә мөмкин инде. Һәм мына ошо телевизор ҡараусыларға ла мөрәжәғәт итер идем, ошо мына мәленән файҙаланып, әгәр ҙә мына уларҙа ошондай хәтирәләр, йәиһә документтар булһа, йәиһә әлеге ваҡытта шул оло кешеләр булһа, ул ваҡытта йәшәгән, уларҙан ошо хәтирәләрҙе яҙып, алып ҡалырға, һаҡларға тип тәҡдим итер идем. Сөнки был беҙҙең тарих. Әлбиттә, бына ҡыҙғанысҡа ҡаршы, хәҙер бит инде мына Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашыусылар бөтөнләй ҡалманы тиерлек. Нисә генә йыл элек улар күпме ине бит инде. Шуларҙың һәр береһенең мына яҙҙырып алып ҡалып, уларҙың документтарын, хәтирәләрен яҙҙырып алғанда мына күпме мәғлүмәт булыр ине мына киләсәк быуындар өсөн.
Әле лә һуң түгел, бана ошо хезмәт, тылда хезмәт иткән кешеләргә бана ошо уларда ла яздырып алып калырга кирәк инде. Уларның материалдарын йыярга кирәк дим инде. Әлегә безнең мөмкинлек бар ветерандардың үзләре белән һөйләшергә, бер нисә елдан ысынлап та тик архивтан гына эзләргә һәм тик архивтагы ошо ниндидер шәхси хатирәләрдә өйрәнергә туры киләсәк. Шулай да, Зөфәр Габитович, һез килгән һайын һорайм ул һорауды, традицион һорау, ни өчен кирәк бүген безгә тарихты өйрәнү? Бана телевизор карасак, яисә бана интернет селтәренә керһәк, онда бит инде бана ошо тарихты үзгәртергә, уны күсереп язарга маташучылар етерлек. Бана еңе үзе Советтар Союзы түгел, бүтән илдәр яулаган, уларның керткән өлеше күбрәк булган дип, шуны бана ялган мәгълүматлар бирүчеләр етерлек. Ана шундай булмаган өчен иң беренче бана ондай мәгълүмат осраһа, уны тулыһынча 100%-ка ысын дип кабул итмәскә, төрле мына ошо саганактар аша тикшереп карарга дип әйтер идем. Мына ошо архив документтарда мына шул турында һөйләй бит инде. Мына ошо ялганлыктар булмаган өчен, тарихты дөрес итеп күрсәтү өчен, мына ошо безнең эшмәкәрлектең, мына документларның әһәмияте баһалап беткән инде. Һәм мына шуга күрә дә мына элеген әйттем инде, шул документларны һаклап калу бик тә зарур. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Милли архивы директоры урынбасары Зөлфәр Гатиятуллин менән тарих турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.